Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында күренекле язучы һәм җәмәгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ринат Мөхәммәдиевнең 75 яшьлек юбилеена багышланган «Сират күперләрен кичкәндә» дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә булып узды. Иҗат бәйрәменең күңелле мизгелләре алдагы язмада. Юбилей кичәсенең исеме очраклы гына «Сират күперләрен кичкәндә» дип аталмый. Ринат Мөхәммәдиевнең әлеге исем астында язылган романы бар. Чараның сценарий авторы юбилярның тормыш юлын тәфсиләп бирәнгәч, әлеге исемне тәкъдим итә. Без «Сират күперләрен кичкәндә» дип атадык бу кичәне. Дөрес әйткәндә, ул әзрәк язучында үзенең биографиясенә туры килә. Чөнки һәрбер язучы кем генә булмасын, нинди генә язучы булмасын. Барыбер ниндидер бу тормышта Сират күперләрен кичә. Язучы ул аның тормышы һәрвакыт катлаулы була. Менә шушынага басым ясап, без шулай итеп кичәнең исемен атадык. Сират күперләрен кичкәндә дип. Юбиляр бик күп еллар Мәскәүдә яшәсә дә, күңеле белән һәр чак Казанда. 75 яшьлек юбилеенда Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә тугрыклы Татарстан халкы янәшәсендә үткәрәсе килгән. Сагынып кайттым Казанны, татар укучыларымы, чөнки 25 ел дип әйтергә мөмкин минем публичный дип әйтәләр инде урысча публичный очрашуларда Казанда булганым юк. 50 яшемне менә ничек билгеләдем Академия театрында. Шуннан соң китеп барырга туры килде Мәскәүдә. Дөнья буйлап бик күп сәхнәләрдә булдым. Мәскәүнең барлык сәхнәләрендә булдым, ләкин Казан сәхнәсенә кайтуым бу 25 елдан соң. Ринат Мөхәммәдиев әдәбият дөньясына тәнкыйтьче буларак килеп керә. Соңрак авыл, шәһәр тормышы турында яза. Сәясәт темасында читләп үтми. 90-нчы еллардагы үзгәрешләрне, андагы теге җәмгыятьнең криминалләшүен ул бик билеп стай итеп сурәтләде үзенең шул вакыттагы әсәрләрендә. Моннан берничә дистә ел элек Ринат ага күренекле язучы Мөхәммәд Мәгъдиев төркемендә укыган. Бүген исә ул үзе дә язучы, Габдулла Тукай премиясе лауреаты. Юбилей кичәсендә язучының төркемдәшләре дә бар иде. Алар әле иҗатка тартыла гына башлаган яшь Ринат Мөхәммәдиевне искә төшерделәр. Язучылык таланты күренекле иде инде, һәм ул үзе дә яшәрми иде. Һәм әгәр дә инде мин чыннан да язучы булып китсәм, dünyada en uzun familiyeli yazışı min bulacakmın икән диде. Бирегә килүчеләр юбиляр белән шәхсән дә таныш, китапларын укып тәбләләр. Ошо 53 ел дәверендә без Ринат белән һәр даим аралашып тордык. Бик дусларбыз, гаилә дуслары да. Искиткеч кеше бу Ринат. Аның иң яратып ел сайын аерым укый торган китапларыннан берсе «Сират күпере». Бик яратып укыйм. Кичәдә тамашачыга язучының тормыш юлы, иҗаты турында мәгълүмат җиткерелде. Юбилярны Татарстан Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла котлады һәм берлекнең әдәбияттагы казанышлар өчен медален тапшырды. Тәбрикләп сүзләрен шулай ук Мамадыш районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Спиридонов җиткерде. Динә Нишмәтдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.